Исәнмесез дуслар, сез Балалы Солянка хит парадын карыйсыз. Бүген без әниләребез турында сөйләшербез. Әйе шул, әниләребезнең еш яратып әйтә торган сүзләре турында, яратып пешерә торган ризыклары турында сөйләшербез. Тапшыруның ала баручылары Рамил абай һәм Наилә Славина. Без башлыйбыз. Тапшырубызның кагыйдәләре буенча бүген без бер йолдызыбыз белән саубулашабыз. Ул Тимур Рәхимов. Тимур, кабат әйләнеп кайтуыңны теләп калабыз. Бездә премьера. Көчле алкышлар белән Карим Галиевны каршы алабыз. Lombi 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 lom. Жиктіріп парат қазанға туп-туры кетім қарап, шаптыра атларны көчір соққалап, та тартқалап, шаптыра атларны көчір соққалап, та тартқалап. Кишиді шатлық білән нұрлар шеше паялтырый, искіне кірін жил білән яфрак ағашлар қалтырый, искіне кірін жил білән яфрак ағашлар қалтырый. Яңғырады бір заман, түршәкір жетті қазанға, алдымызда бет қазан. Бұ тауыш бек ашты көңлім шатлығымнан жан яна, әйді шап көчір қазанға атларым қол, на. Әниләр көненә яхшы бүләк. Ул үз кулларың белән ясалган әйбер. Мәсәлән, открытка, рәсем. Әйе, Рәйхан халык вокаль ансабле да әниләр көненә бик нык әзерләнә. Surat
Берәү, икәү, өчәү. Дүртәү, бишәү. Гаиләләре белән бергәләп җырлыйлар. Кем икәнен әйтикме? Гүзәл Идрисова һәм Илназ Баһ гаиләсе. Карыйбыз. Миңа калса, монда сүзләр артык. Әйе, Камил Газизовның барлык әниләргә багышланган җырын тыңлыйбыз. Бергәнсең син миңа нурын талнарның, җиһансың син миңа бар гөлен даланың. Бергәнсең канатлар талпыныр чагымда, балалык рәхмәтем җырымда чагыла.
Кояшлы мин сиңа әнкәем алтыным, сиңа деп эзләдем дөньяның асылын. Ай белән кояшны бирем дип уйладым, үрелеп алырга җитмәде буйларым. Кадерләп үстергән мин синең димәшән, куенның гөл бакча, назлы җил сулышын. Инде бу җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Кадерләп үстергән мин синең димәшән, куенның гөл бакча, назлы җил сулышын. Инде бу җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Рәхмәт, әнием. Кадрия, телефоныңны алып куй. Кадрия, уян инде, мәктәпкә соңга каласың. Бу сүзләрне Кадрия Җәләеваның әнисе бик еш әйтә икән. Гармун тавышын ишетсән, һәм йөрәкләр җилкәнә. Кычкырып җырлыйса килә дәртле гармун көйгенә. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары, гармун тейләренә сыйган халкымның гармуннары. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары, гармун тейләренә сыйган халкымның гармуннары. Usta garmunчы гармуннан бал-бал кыштай сайрата, кирәк булса маңландыра, йылата да җырлата. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары, гармун тейләренә сыйган халкымның гармуннары. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары, гармун тейләренә сыйган халкымның гармуннары. Гармуннары нинди юк сарапу баян тәлгән, татар гармун тавышларын таныйбыз әле каян. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары, гармун тейләренә сыйган халкымның гармуннары. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары, гармун тейләренә сыйган халкымның гармуннары. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары, гармун тейләренә сыйган халкымның гармуннары. Гармун тейләренә сыйган халкымның гармуннары. Гармун тейләренә сыйган халкымның гармуннары, халкымның гармуннары. Айзаның әнисе, әгәр дә ризыкны ашап бетермәсәң, мәктәптә бишле алмыйсың ди ул. кызык инде. Бик кызык. Шуннан бирле Айза һәр вакыт бишлегә генә укый. Алар туган көннәрне дә яраталар.
кайтыр. Кыз жүгіріп қаршы шығар. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Киләсе йолдызыбыз Риана Хәлиуллина. Риана Хәлиуллина шулай ук әнисен якынлашып килүче бәйрәм белән тәбрик итә, ә бүләккә җыр әзерләгән. Тыңлыйбыз. Сафина Мингазованың әнисе бик еш кына сәламәт бул, бәхетле бул дип әйтә икән. Дөрес әйтә. Алтын сүзләр. Сафинаның үзен дә тыңлыйк.
Рәйдә Госманова әнисе белән бик дус. Алар бергәләп манты ясара һәм ашарга яраталар. Рәйдәне җырлатык әйдә. Җырла! Әни бәйләгән оек башлар. Әни пешергән эшпишбаклар. Әни ясаган шәй. Шул киләсе йолдызларыбыз да аларны бик тә ярата. Мирас квартетын каршы алабыз.
Дуслар, кушылабыз. Һәм язылабыз. Хәзер җиңүчене билгелибез. Туптан аилә. Башта нәни дусларыбызны карап чыгабыз. Аннан соң билгелибез. Кишиде шатлык белән нурлар чәчәп ялтырый. Искенә керен җил белән яфрак агачлар калтырый. Искенә керен җил белән яфрак агачлар калтырый. Айсель Мөбәрәкшина әнисе белән бергә ашарга пешерергә ярата. Алар бик якын дуслар. Менә бит, Айсель, сиңа берәр тапкыр булса да кунакка килеп китмичә булмас. Айсельне тыңлыйбыз.
Рамил абый, телефонда отырма әле, саубуллашыр вакыт җитте. Майлы, хәзер әнигә хат язам. Шәй куеп тор, хәзер кайтам дидем. Менә хәзер булды. Хөрмәтле әниләребез, сезне чын күңелдән бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Исән сау булыгыз, бәхетле булыгыз. Балаларыгыз һәр вакыт сезне куандырып торсыннар. Мин Нойлә Славина. Мин абыйгыз Рамил Шарапов һәм без сезнең белән сау булашабыз.